Davuzda tuturar. Bir bala şartlarında söyleyip ketken ekan dostlar. Bu benim ulu apamның ulu. Bu benim plемянник. Hazır belekeygine мәгълүмат карагызлар. Апайлар bir апа кеткенде постоянно менә бу бәләкәй сабыйны миңа тоттырып калдыралар иде. Шундый бер кызык кына гадәт бар иде. Мен килеп көлә идем, ул миннән курка иде. Менә калкып тотам да күтемне тешлим, күрдеңме? Күтемне тешлим. Үкшәне салып күрсәтим әле. Менә тешлә хәзер менә моның күтәрәйме?